Bugün Xozanın Total ziyaretinde jurnalistler zor üme ıyıştırdı. Qabirlerine şüb ölenlerinden orındırdılar. Qırğan yafraqlarını jidilara, şarduğanlarını şistartıp, ilme toqta koydular. Mında xalqımızın ziyalılara jirlengen, türlü yıllarda malbuğatta işlevşiler, edipler, artistler. Şuna kure, ümede qotnaşu jiyiştiruğuna tügel, şahısler turunda ğilim de üstövdi qotnaşuşular. Радио, телевидение, газетада эшләүче журналистлар бер көнгә каләм микрофонларын эш коралларын алыштырды. Иртәдән үк хезмәттәшләренең каберләрен зират кылалар. Ватаным Татарстан газетасы республиканың журналистлар берлеге белән ел саен шундый зур өмә оештыра. Бу саваплы гамәл күркәм гадәткә әйләнде диләр. Редакциянең 106 еллык тарихы бар һәм шушы дәвер эчендә зур шәхесләр эшләгәннәр. Ул журналистлар да, редакторлар да һәм мин дә шәхсән үземә яңа исемнәр ачтым. Ул тарих дигән сүз ул. Фаик Надыров 20 ел дәвамында телевидение һәм радио дәүләт комитетын җитәкләгән кеше, ТАССРның журналистлар берлеге секретаре булып та хезмәт куйган. Каберен чүп үләннәре корыган агач куаклардан орындырдылар, киткән яфракларны җыештырдылар. Ул башлаган эш дәвам итә, аны онытырга хакыбыз юк диләр. Ул аның нигезен төзегән кеше, нигезен салган, бу бинаны күтәргән һәм әлбәттә алар безгә бөтен традицияләрне, бөтен профессиональ яктан да, бит милләт ягыннан да менә безгә тапшырылган байлык белән яшибез без. Шуңа күрә без дә бу байлыкны киләчәк буыннарга тапшырып, әлбәттә менә бу элемтә өзелмәсен өчен. Мунысы 1950-1960 елларда Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире булып эшләгән Галим Рябков хәбәре. Янәшәдә кызы да җирләнгән, башка туганнары юк, шунлыктан кабере караучысыз калган. Ташының да язулары искергән күренми диярлек. Журналистлар Шардуганына яңа такта элдән хәберен чистартты. Ватаным Татарстан газетасында ярты гасырдан артык эшләүче Габделбар Ризванов Галим Рябков белән бергә хезмәт иткән вакытларны искә ала. Илхан Шакиров белән күршеләр иде. Менә шунда барып, алар белән һәм шунсы ирен һәр вакыт газетаның эшчәнлеге белән Галима бик кызыксынып торды. Безгә киңәшләрен бирде. Драматург Туфан Миңнуллин, журналист Мөдәрис Мостафин, бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай каберләре янында да тукталдылар. Легендаларыбыз Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров җирләнгән урыннарда булдылар. Иң мөһиме әлеге атаклы шәхесләребезне онытмау һәм алар турында яш буынга да җиткерү диләр. Безгә кадәр булган, безгә юл ачкан журналистларны онытмаска тиешбез. Һәм инде менә шушы күркәм традиция киләчәк яш буыннарда дәвам итәр дип уйлыйбыз. Һәр бер каберлек янында туктап, сораштырабыз Гадилә абыйдан, кем иде бу, кайсы редактор кайберләрен ишетеп кенә беләбез. Һәм менә шушы ике эшне бер итеп, бер яктан шушы старту чарасы, икенче яктан үзебезнең өчен әле бу берникадәр гыйлем өстәүдә. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белдиләр татар халкында. Алар турында хәтер яшәгәндә, изге эшләре һәм гамәлләре дә онытылмаячак. Инзилә Хөсәйнова, Андрей Ключников, яңа